Қайнар хит, Былғары радиосында. Қайнар хит, Былғары радиосында. Бушлай тауыш беру системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Иске ел белән хушлашып, кирдек без яңасына. Зур мөгъҗизалар көтеп алда, күңел түзми, ашкына. Һәр килгән елның исемен торсалар да яңартып, тик яхшыга гына юрык, шик-шөбһәне таратып. Яңа ел белән дусларым, күркәм бәйрәм белән сезне. Уңыш шатлыклар бизәсен һәр туар көнегезне. Хәерле иртә дуслар, шимбә иртәнге сәгать туны димәк җырлар ярышын башлар вакыт. Эфирда Кайнар хит һәм сезне мин Айсылу Габдинова сәламлим. 2020 елда безнең әле тәүге очрашуыбыз. Бүген яңа елның беренче тапшыруы һәм сезнең игътибарыгызга елның беренче Кайнар унлыгын тәкъдим итәрбез. Яңа елны ничек каршы алсаң, шулай уздырырсың дигән гыйбарәне барыбыз да яхшы беләм. Димәк, 2020 елны матур җырлар һәм Кайнар хитлар тыңлап башларга кирәк. Яңа елны яңа исемнәрдән башлыйбыз. Кайнар хит парадында Илгиз Хәсәншин. Илгиз турында белешмә. Самара өлкәсе Камышлы районы Яңа Усман авылында туып үскән егет Казанны яуларга килә. Мәдәният һәм сәнгать юлын сайлаган егетнең беренче җыры һәм клибы татар эстрадасында башка бик күп җырлардан үзгә. Репертуарындагы беренче җырны Илгиз шәйле табынга багышларга булган. Егет клипта гына түгел, чынлыкта да шәй эчәргә бик ярата икән. Әмма киләсе мәгълүмат кызлар кылагына. Илгиз Хәсәншинга 24 яшь һәм ул әлегә өйләнмәгән. Шәй табынын мул һәм тәмле итеп әзерләүче кызлар Илгиз өчен тавышлар бирегез.
Hürmetli tamaşaçılar, yıl özgerse de tauş bürü tertibi özgermedi. Topşırı barışında yaratkan jırlarınız üçün şoltıratıp tauş biri olasız. Her jırının öz nomeri var, olarını siz ekranlarda көресіз. Sizning iş yaratkan jırыңызға берілген номерні жию и telefonlarынан şoltıratу бушылай. Шулай қотына девамында 5177 номеріне SMS тауышлар yolлай аласыз. Олсу һәм Азат Фазлыевлар бәйрәм көннәрендә яраткан тамашачылар белән бергә. Бер генә дә ял итә белмәйенде артист халкы. Яраткан тамашачыбызга бәйрәм ясаудан да күңеллерәк нәрсә бар микән диялсу? Без алар белән үзебез дә ял итәбез диязар. Яры, иҗади гаиләгә яңа елда зурдан-зур уңышлар һәм зал тулы тамашачылар телик. Һәм аларның декабрь ае кайнар хите була алмый калган синең өчен сөюләрем җырын тыңлыйк. Хөрмәтле караучыларыбыз, активрак булыгыз, синең өчен сөюләрем җырына сезнең тавышлар кирәк. Яңа елны каршыладык. Оливье салатлары билмәннәр ашалы бітті, кәстрүлләр дә үз урыннарын тапты. Шыршы янында әйлән-бәйлән уйнадык, таулардан чана шудык, салютлар аттырдык, фотоларға түштік. Эшләнәсе эшләр тәмам.
Койбір тамашашыбыз инде ішіне де соғынырға үлгіріп, шотлана ішке кейіп барасы күлмәклерінде өтіклі башлағандыр. Ләкин яллар әлге девам етті, әмсіз олардан ләззет олып, біздің жырларыны тыңлап, кейпігізні тоғында көтеріп жіберіңіз. Эльвира Фазлыева. Модель қызлар стандартына тур келсе де диета тұтмай. Ипи һәм ит ошамыша тұра алмай екен. Мен де тұра алмайм. Һәм бик көп қараушыларыбыз да шулайдыр. Мыннан қолам Эльвира турында тоғын бірнеше қызықлы факт. Қорқыныш хабарлар сөйлеуші Эльвира Фазлыева қорқыныш фильмнар қарай алмай екен. Өз ғөмірінде бірінші тапқыр маникюрға 26 яшында барған Эльвира табиғилікке үстінлік бере. Яңа жылға ол бір көруге жыры білен келіп кірді. Тыңлы һәм тауышлар елі. Тур эфирде Койнар хит тапшыруы девам итә. Хөрмәтле тамашачылар, тагын бер кат исегезгә төшерәм. Койнар хитның язмышын, нәтиҗәләрен бары тик сез хәл итәсез. Күз алдыгызга китерәсезме? Күпме кешенең кайфы хәзер сездән тора.
Катнашучыларыбыз, жырның авторлары, аранжировщиклар, клип төшерүчеләр һәм гомумән катнашучыларыбызның туганнары барысы да хәзер сездән тавышлар көтеп борчылып, атна җиңүчесенең кем булачагын көтә. Шуңа тавыш бирү процессында активрак катнашсагыз иде. Бу бит бер дә авыр түгел һәм чыгымнар да таләп итми, чөнки 1 сәгать дәвамында телефоннарыннан шалтыратып тавыш бирү бушлай. Шулай итеп, Эльвира Фазлыеваны җиңүче итәргә телисез икән, аның җыр барышында гына түгел, гомумән тапшыру барышында шалтыратып тавыш юларга була. Җырларны тыңлый-тыңлый телефоннарыгызны кулларыгыздан төшермичә 1 сәгатьне безнең белән үткәрегез. Иң тугрылыклы җанатарлар әле атна дәвамында SMS тавышлар да юллаячак. Бергә булыйк. ТНВ Кайнар хит башкаручыларыбыз һәм яраткан тамашачыларыбыз. Чираттагы катнашучыбыз Булат Зыятдинов һәм аның табышкансыз, кавышкансыз җыры. Булат Зыятдинов белән якыннан танышык. Егет үзе Питрәч якларыннан прокуратура хезмәткәре булып эшли. Җидилкәдә эшләсә дә, Булат бик иҗади. Буш вакытларда җыр сүзләренә көйләр яза. Табышкансыз, кавышкансыз җырның көй авторы да Булат үзе. Кайнар хитта текеле аягың белән Булат. Күп итеп тавышлар җырга язсын. Yüzləriniz gülüb dura, şadlıq nuru gözlərdə. İngizgi tiləklərginə, biz eytəsiz sözlərdə. Tabışqansız, qavışqansız, siz bugün bik bəxtli. Xuday sizgə üyüb birsin, var qanatlı bəxtini. Tabışqansız, qavışqansız, siz bugün bik bəxtli. Xuday sizgə üyüb birsin, var qanatlı bəxtini. Bugünküdey gürləb dursun, mutlu bulsun gailəgiz. Ömürlükə üzegizgə tigizlikni tiləgiz. Tabışqansız, qavışqansız, siz bugün bik bəxtli. Xuday sizgə üyüb birsin, var qanatlı bəxtini. Tabışqansız, qavışqansız, siz bugün bik bəxtli. Xuday sizgə üyüb birsin, var qanatlı bəxtini. Бәхет бит ул татулыкта, бер-береңне аңлауда. Кирәк чакта әйтер сүзне, сайлый белеп сайлауда. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Худай сезгә үйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Худай сезгә үйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Худай сезгә үйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Табышкансыз, кавышкансыз, сез бүген бик бәхетле. Худай сезгә үйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Худай сезгә үйеп бирсен, бар канатлы бәхетне. Бар канатлы бәхетне.
Кауышқансыз жырын тыңлап уздық. Хәзір бүләкләр турында сөйләшеп алыйк әле. Яңа елга бүләкләр ясаган вакытта күпләр оригиналь булырга омтылмый. Барыбызда бір шаблон буенча эш итәбез. Бүләкләр рейтингын үткәрсәк, беренче урында һичшиксез акча торыр иде. Әби баба, әти, әни, апа, абый һәм башкалар конвертка салып акча гына бирүне кулайрак күрә, имеш үзеңә кирәклесен үзең алырсың. Шул вакытта стереотиплар буенча фикер йөртмәүчеләр дә табыла икән. Шундый бір оригиналь бүләк турында сөйләп китим әле. Мәсәлән, егет берәр кызны очрашуга чакыра икән, күпчелек кызлар, тагын кинога барып попкорн ашап кайтырбыз дип уфылдый башлыйдыр. Менә шундый кызга тап булган ахырсы чираттагы героебыз. Ул елгага бәкет ишкән һәм сөйгәнен шунда очрашуга чакырган. Чәчәкләр, бүләкләр һәм сап-салкын су. Шундый оригиналь очрашудан соң сөйгәне хәтта никахлашырга да ризалык биргән ди. Менә шундый кызыклы романтик бүләкләр ясап була егетләр. Без җырларыбызга әйләнеп кайтыйк. Сез инде сизгәнсездер, Лейла Галиевның бик тә кайнар хитта җиңүче буласы килә. Гыйнвар ай хитлар исемлегендә мизгелләр җыры. Һәр концертта Лейла Галиева бу җырны аеруча бер рәхәтлек белән башкара. Әллә ничек бөтен күңелле мизгелләр күз алдымнан яна бер рәткә тезелеп уза бу җырны башкарганда ди Лейла. Әйдәгез әлеге җырда әйтелгәнчә, һәр мизгелнең кадерен белеп яшәргә өйрәник. Җырның коды 404. Мизгелләрне сагынып көтәбез, гомерләр сизелми үтә, йөрәкләрне әрнетеп бетеп, кемнәрдер мәңгелеккә китә. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулганчы. Тәкъдирләр язылган маңгайга, урап үтеп булмый язмышына. Бәхет өчен җиргә туганыбыз, гөлгә күмәр өчен тормышына. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганчы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулганчы. Барыр юлыбыз якты булсын, бетмәсен дөнья мәшәкате. Исән сау булганда туганнар, яшәүләрнең шунда рәхәте. Якты дөньяларга бер тугач, яшәргә иде туйганчы. Якты дөньялардан кем туйган, яшәт Ходай йөзләре тулганчы. Якты дөньяларга бер
izleri tuğaş Yeşergeydi tuyğanışı Yoktu dünyalardan kim tuyğan Yeşet Huday izleri tolğanışı Yoktu dünyalardan kim tuyğan Yeşet Huday izleri tolğanışı Лейля Галиеваның мизгілләрін тыңлап боздық, әліге тауышлар соны 135. Исігізге түшірем жерінің коды 414, һәм аны сіз 51-77 номерына йолый аласыз. Яңа елда яраткан башқарушығызға бүләк ясарға менә дигән мөмкинлек. Гыйнвар айы кайнар хитлар парадында тагын бер иҗади гаилә. Рамазановлар гаиләсен каршы алыгыз. Син диеп жырының клибы матур җәйдә Саба районының урманчылыгында төшерелә. Кемнәр әле күрмәгән, клипның сюжеты бик кызыклы. Рамазановлар гаиләсе эшкә урнаша, әмма озак тора алмый куылалар. Сәбәбе эш вакытында сикереп җырлап йөрү. Ризат Зинира, сез сәхнәдән төшмәгез инде. Анда сезгә берәү дә тимәячәк. Җырны тыңлап биеп алыйк. Син диеп. Hürmetli kollegalar, bizning kollektivga yangi xizmatkorlar keldi. Барыгыз, жырлап кына йөрегез.
һәм Ризат Рамазановларга рәхмәт. Біз дәвам итәбез. Араларны якын айтам дисәң, ешрак елмай. Елмаю күңелдән күңелгә сузылган күпер ул дигән Фәнис Яруллин. Елмайган кешеләргә чыннан да тартыласың. Алар белән аралашасы, аларга якын буласы килә. Бер акыллы кеше миңа хәтта суган чистартканда елмайып чистартсаң, күз яшьләре килми дигән иде. Шуның өчен бу дөньяга, тормышка бер-беребезгә елмайып яшик. Хәзер елмайып киләсе җыр турында сөйләшүгә күчәбез. Мәскәү кызы Илнар Ганиева һәм аның сөйгәннәренең билик кадерләрен дип исемләнгән җыры да бойда кайнар хитлар рәтендә. Илнар шулай ук хит-парадта беренче тапкыр катнаша һәм аның җыры сезнең күңелләрегезгә кирип каласына бик ышана. Илнар үзе Нижгар өлкәсендә туа, бүгенге көндә Мәскәүдә яши. Мәхәббәт, гаилә темасына язылган җырларны яратып башкара. Сөйгәннәрнең билик кадерләрен, җырның коды 416. Үткәнемчә, безнең хит-парадыбыз турыдан-туры эфирда бара һәм сезнең тавышларыгыз онлайн режимда килеп тора. Әйдәгез әле таблицага күз салып, аларның әлегә күләмен ачыклап үтик. Игътибар экраннарга. Экраннарга карыйбыз да, анда безнең беренче урында Илнар Ганиева, аның тавышы 300-дән артык. Икенче урында Лейла Галиева, өченче урында әлегә безнең Зинира Ризат Рамазановлар. Хөрмәтле тамашачылар, сездән
тағында көбірек тауышлар күтіп қалабыз. Яңа ел булуға қарамастан, бейремлер булуға қарамастан, актив болығыз, уянығыз, телефонларыны қолға алығыз да шалтыратығыз. Біз де өйтеміз. Ғинвар хит парады шит түбәклерді ешіп ижат етушілер білен істе қалашақ. Илгиз Хасаншин Самарыдан, Илнары Ғаниева Мәскеуден, Лейля Ғалиева Башқұртстаннан, Әшираттағы қатнашушыбыз Ульяннан. Һәм ул Илдар Насыров. Илдар турында досье. Ульяннан 25 яш, Казан дәүләт мәдәният һәм сәнгать институтында 2-нче курста белем ала. Туган шәһәрендә укытучы булып эшли, туганнан бирле җырлый. Үзенең кумиры дип Миңгол абый Галиевны атады. Чөнки татар җырына мәхәббәтне нәкъ менә бу шәхес уяткан. Сезнең әле Илдарның җырлавын ишеткәнегез булмагандыр. Шуңа күрә тизрәк җиләкле җәй җырын тыңлыйк. Şeyde jilek jiden Saylap ingerelerin Göz aldımdan beri de gitmi Kışaklap bülbülerin Ek jilekli de şeyleri Jilekleri bik demli Süyen yarlar yanında şakta Dünyaları eyemli Ek jilekli de şeyleri Dünyaları eyemli Kollarında metruşkeler Çilekte kızıl jilek Gel yanıma birden birim Minna singine girek Ek jilekli de şeyleri Jilekleri biktemli Süyen yarlar yanında şakta Dünyaları eyemli Ek jilekli de şeyleri Jilekleri biktemli Süyen yarlar yanında şakta Dünyaları eyemli Kile bal Jilektek temli şağım Senden başka bir kimne de Yarat almamın canım Ek jilekli de şeyleri Jilekleri bik temli Süyen yarlar yanında şokta Dünyaları eyemli Ek jilekli de şeyleri Jilekleri biktemli Süyen yarlar yanında şokta Dünyaları eyemli Süyen yarlar yanında şokta Dünyaları eyemli Dünyaları eyemli Sizin de jilek oşuysығыз келіп кеттімі? Бұл Илдар Насыровның жилеклі жәйкілебі болды. Достар, ұнытмағыз, сіз ел азағында Бұлғар радиосы милли музыкаль премиясын алашақ башқарушыларыны, жырларыны сойлайсыз. Лайықлыларыны сойлауыны сіздің ихтиярығызға қоябыз, біздің тарафтан тауыш беруге бір нинди қатнашу yok. Ғаділік үстін шығар, сәләтлілер жеңер, яқшы жырлар ел хиті бұлар деп үмітләнәбіз. Жырлар үшін SMS ярдәмінде һәм телефон аша шалтыратып тауыш беруге мөмкин. Шираттағы қатнашушыбыз әлеге мәртәбәлі исемге лайық бола алырмы, мұны бары тик сіз хәл итәсіз.
Айлиннің планары зордан. Яңа айылда оның башқаруында тоғында көбірек хитлар тыңлап болашақ. Айлин мұңа бик дараша. Бейремнері білен ғинвар ойының бірінші отнасы сезілмешеде өтіп кетіп бара. Шылай сезілмеше февральда өтешек. Онда инде яз, кейфте бүтен бүтін нәрсеге қарашта бүтен. Ұзақ қалмаған қышта вақытны бұшқа оздырмық, яратқан жырларығыз, яки жыршыларығыз үшін тауыш берейік. Айлинны таңдайбыз. Ой вақыт жәншілер жауаплылықтан қоша ола, әмі бұл ол ұшырақ түгіл. Банкны басу бойынша іш қылғатылған, шықланшы жәншілер тұтқарланған, текшіру іші бара. Кілт-кілт сағатның тіллері саны мезгіллерні күнерні түнерні беремлеп уақыт жетмей қала әр шақ кеткен шақта ұзақ тоқтап тұрған сыман келіп жет жанқайым икесін һәм мен ұнатырбыз дүнияларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны жанқайым икесін һәм мен ұнатырбыз дүнияларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны келді сенің білінгені тамам бүтінлейге ұмтыласым келе бергенім әрет назлы қойыныңда қайнар құшағында сүю шағында еркелеп жанқайым икесін һәм мен ұнатырбыз дүнияларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны жанқайым икесін һәм мен ұнатырбыз дүнияларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны жанқайым икесін һәм мен ұнатырбыз дүнияларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны жанқайым икесін һәм мен ұнатырбыз дүнияларны бір қая сені жібермейм ашықтырмайық уақытларны Яңа елның сихри ертесінде көңіліңе жырлар оралсын. Яқты елмайуың білен торадық қышларының салқын буранын. Сүйі ялқынларынан балқып кетсін аллы гүллі бейрем ұтлары. Яңа елда яңа бәхет білен толы болсын ғымыр юллары. Бейремнер ақырына яқынлашса да бары бір әлі бірнеше күн қалды.
Аларны көңілі итеп, қонаққа ерішіп, біздің мотор жырларыны тыңлап, һәм әлбәттә тауышлар юлап үткәрегіз. Біздің білен болуғыз үшін рәхмәт. Қойнар хитлар парадын Альбина Хакимова йомғақлый. Альбина бірнеше ел Татар эстрадасында көрінмәді, һәм міне яңа кешеләр туплап, яңа 2020 елда ул яна Қойнар хитлар исемлегендә. Сен мені ятларға қалдырма жыры сіздің йөрәкләрдә үз орнын табар дип ышанып калабыз. Альбина Хакимова, жырның коды 419. Dilmele bağrını, canımını, musağı şutanına yandırma. Üzülgen şeşektey sularımın, seni mine yatlarına kaldırma. Seni mine yatlarına kaldırma. Koyaşının kaplama günleri, jili bulap kesmesin sabahın, şeşekке kumulgen güllerini. Jili bulap kesmesin sabahın, şeşekke kumulgen güllerini. Син мені йотларға қалдырма, мәңгіге өзегіне үзерсің. Өзегіде ғұмырың бойына, жырымны сағынып ізлерсің. Өзегіде ғұмырың бойына, жырымны сағынып ізлерсің. Өзіңде ғұмырың бойына, жырымны сағынып ізлерсің. Жырымны сағынып. Хөрмәтле караучыларыбыз, 2020 елның яңа 10 хитын тыңлап уздык һәм тавыш бирүне туктатабыз. Бик тиздән беренче җиңүче бездә ачыкланачак. Көтәсезме? Мин дә көтәм.
Рекламадан соң тапшыруыбызның иң қойнар нұқтасы булачак. Бер қойда кетмәгез, безнең белән калыгыз. Кайнар хит, Болгар радиосында. Кайнар хит, Болгар радиосында. Турыдан туры эфирда қойнар хит тапшыруы дәвам итә. Бу атнаның уның қойнар хитын тыңлап уздык. Алар арасында иң күп тавышны кем? Зинира Ризат Рамазановлар җыйды. Котлыйбыз аларның җанатарларына әфәрин. Икенче атнадан нәтиҗәләре нинди булыр, моны бары тик сез хәл итәсез, дуслар. Исегезгә төшерәм, яраткан җырларыгыз өчен атна дәвамында 5177 номерына SMS тавышларда юллый аласыз. Сезне яңа еллар белән котлап, сезгә дөньядагы иң матур теләкләрне теләп, мин Айсылу Габдинова бүгенгә сезнең белән саубуллашам. Мин сезне яратам. Бушлай тавыш бирү системасын цифровые технологии профессиональ контакт үзәге тәкъдим итә. Кайнар